Ник син мәхәббәт турында язмыйсың? Ялгыш мәхәббәт турында мәсәлән. Нигә гел дөньяда дөрес яшәргә өйрәтәсең язмаларыңда? Дөрес яшәргә теләп ултыра алмаганнар турында ник сыргаламыйсың? Күптәннән җитәкче урында эшләүче танышым кинәт шундый сораулар белән ябырылды миңа. Уртак танышыбызның туган көнен бәйрәм итеп утыра идек. Шәраб йотып куйгач, күңелендәге ярсу чиктән ашкан, күрәсең. Ресторанның киң залында бөгелә-сыгыла биюче яшьләргә сокланып утыра идем. Зарина каршыма ук килеп чүмәште. Эй, гомергә хыялый булдың. Үз алдыңа елмаеп, ни кайнатасың бош чүлмәгеңдә? Бүгенге газеткә иртәгә балык төрәләр, конечно. Шулай да минем хакта язуыңны теләр идем мин. Минем кебекләр турында язу синең эшләр өчен дәрәҗәдә бит әле ул. Соңгы мода буенча киенгән, төс кыяфәтенә сүз тидергесез чибәр йөзле бу ханым саруымны кайната башлады. Ни яздырырга тели икән үзе турында? Бер кайгысыз, бай ир канаты астында, болын кадәр коттеджда яши, күршедәге кибеткә дә машина белән йөри, акчасы күп, йомырка эчендәге сары кебек ул, дип язуымны телим икән. Зарина, синең гаиләң үрнәк, үзең яхшы хатын һәм ана, бу хакта бөтен кеше дә белә. Гәзит өчен бу кызык түгел. Аннары мин заказ буенча язмыйм, дип кырт кистем. Зарина кинәт үзгәрде. Кәттәлеге, тәкәбберлеге мизгел эчендә юкка чыкты. Эх, син, ни беләсең соң син, дип моңсу, сөрмәле күзләрен миңа төбәде. Әйе, бай яшибез, тормыш җитеш, күпләр көнләшерлек. Ләкин бу бит тышкы күренеш кенә. Менә монда, җанымда ниләр барын белсәң икән син, дип Зарина кулы белән күкрәгенә суккалады. Үзенә бокал тутырып шәраб салды һәм аны төбенә кадәр эчеп куйды. Мине ул тормышның ничек туйдырганын белсәң иде. Шул бер төрлелектән һәр чак яхшы булып күренергә, дәрәҗәңне төшермәскә, башкалар алдында планканы югары тотарга тырышудан ничек гарык икәнемне белсәң икән. Ирем дә, аның дуслары да, үзем дә җитәкче кешеләр. Һәр адымыбыз кеше күз алдында. Гел халык каршында булгач, гаилә дә талашмаска, балалар яхшы укырга, киемнәребез, машина, йортларыбыз башкаларныкыннан ким булмаска, барган курорт, ял йортлары югары дәрәҗәле булырга тиеш. Иртәдән кичкә кадәр дөнья куабыз, байлык җыябыз. Өйгә кайткач, сөйләшер сүзебез юк. Балалар үз көенә, ирем үзенчә, мин үземә бер төрле. Гомер уза, иремнең күлеңдә ниләр бар дип сораганы булмады миннән. Коры, һиссез кеше ул. Мин байлыкта йөзгәч, шуңа канәгать, риза булырга тиеш дип уйлый. Ярату, мәхәббәт аның өчен буш сүзләр. Безнең тормыш алыш-бирешкә, мал табуга әйләнеп калды. Кеше алдында елмаям әлбәттә. Ул да эш өчен кирәк булганга, барган кичәләрдә үзен минем белән мөлаем тота, чөнки без публикага уйныйбыз. Чынлыкта исә без бер-беребезгә битараф. Иремне сөймим мин, китәр идем, көчем җитми. Үземне шул акчаларга, уңайлы тормышка, кеше фикеренә бәйләп куйганмын. Ни әйтерләр, ни диярләр дип, яши-яши яратуның нәрсә икәнен дә оныта язганмын. Әле бәхетемә, әле бәхетсезлегемәме, очрады миңа ул егет. Шул кадәр яратам, сүз белән әйтеп бетерә алмыйм. Яшькә миннән шактый кече булса да, аннан күргән игътибар, наз һәм мәхәббәтне дөньяда беркемнән күрмәдем. Беләм, жиру бесится дип уйлыйсың.
шундый матур гаиләсен җимерә диясеңдер. Минем ул хисләргә бирешмәскә тырышуымны күз алдына да китерә алмыйсың син. Башта яшь егет олы хатынны ярата алмый, сәбәпсез йөрмидер әле дип уйладым. Шылтыратуларына, смсларына җавап бирмәдем. Тәкәббер кыландым. Теләсә ничек мыскыл иттем. Ә үзем төннәр буе аны уйлап елый идем. 1000 мәртәбә онытырга сүз бирдем үземә. Ләкин үз-үзеңнән күпме качсаң да булмый икән. Эш буенча барыбер очраштык һәм менә инде 2 ел аерыла алмыйбыз. Үз-үземне әллә ничә мәртәбә ташла, гаиләң бар. Бу егет балаларыңнан аз гына олрак бит, ничек оя алмыйсың дип сүктем. Кайчак ул шылтыратканда очрашуга йөгермәс өчен үз-үземне бүлмәгә бикләп ачкычын тәрәзәдән ата идем, беләсеңме? Ширме бу, азгынлыкмы, белмим. Иремә хыянат итмәскә, балалар хакына булса да тугры калырга теләдем. Булдыра алмадым. Егетем миңа өйләнергә, бергә яшәргә дә риза. Минем белән акча өчен йөрми, ул беләм, ярата мине. Тик бу бит дөрес түгел. Ул бит миннән 15 яшькә кечерәк. Аңа бит бала, чын гаилә кирәк, ә мин ни бирәм аңа? Ни бирә алам? Әллә кем булып күренергә теләсәм дә картаеп баручы бер хатын бит инде мин. Безнең мөнәсәбәтләрнең киләчәге юк. Тик йөрәктә ярату сүрелми. Ирем белән аралар шартлап өзелергә җиткән. Ул барын да белә. Тик ул минем белән мәңге аерылмаячак. Аның өчен безнең шишергән булса да тыштан таза күренгән гаиләбез кадерле. Чөнки кеше сүзе, дуслар сүзе аңа бар нәрсәдән дә мөһимрәк. Менә шулай яшим мин. Ут эчендә. Ә син яхшы хатын, үрнәк гаилә дисең. Ләкин җитми бит җанга нидер, җитми. Шуны гына әйтергә теләгән идем мин сиңа. Әби әйтмешли, беркемнең дә амбары буш түгел икән бу дөньяда. Тормышлары тулы кәсә булып тоелганнарның да китек җирләре бар икән. Шуңа күрә иң кадерле нәрсә җан тынычлыгы дигәннәрдер инде. Ә аны бер нинди акчаларга да сатып алып булмый.